barakatuh. Muhterem Tinşurin Tiyatro'nun yaratıcı tamaşaçılarımız, isenmisiz hayırlı günler. Eğer de isen bulsa, ana bugün 67 yaş olur idi. Sözümüz Tataristan'ın halk artistkisi, görünüklü, talantlı artistka, rejissör, pedagog Teslime Halef turunda. Bugün onun tuğan günü, biz onu iske alu şarasına jinaldık. Bugün erten ziyaretka barıp, ona koyulgan, Ulu Bulat tarafından koyulgan kabir taşı aşı şarası da uzdı. Teslime tiyatr bilen sahne yaşamının bütün mağnası deyip sanadı. İcat bəxitin, icat lezzetin bir nindi dan şöhretke de, mal mülketke de alıştırmaz idim diyeydi. Bugün onu iske alırga, onun birinci studentları Tinşurin Tiyatro'nun birinci studiyası, şakirtleri, hazirindalar, tiyatrımızın tanılgan artistleri şakırıldı. Sözünü şuşu özünün şakirtleri turunda bulay dedi. Oradan birsigine bulsa da icat bergen lezzetini başka bir kimde, bir nersede alıştıra almağın jonu bilen tuya olsa mina şul jite degen. Elbette. Men sizin bilen kilişem Züfer abi. Hayırlı gün. İsenmisiz? Teslime apanın elge aytgan sözleri mine el kişegine kibik kulakta yangırap tura. Teslime apa şınap da biz okuganda bu sözlerini yeşkına kabatlıydı. Mine yıllar ötті. Biz elgine şuşu tiyatrga birinci adımlarımızı yasaganda ol bizim kullarımızdan tutup şuşu tiyatrga alıp kirip her pişmakni, sahneni, tiyatrның bütün pişmaklarını ko'rsatib chiqqan edi. Ne işletesin? Kızg'anish ki bugün ol bizning orabizda yo'q. Teslime apa turunda biz ko'p so'zlar aytarga aytasi kela, ayta olamiz. Allohga shukr, ul talantli, ixlos, kishilikli, marhamatli, usal. Onun turunda ko'p sifatlar söylep ketirge bo'la. Чынлап та ул безнең устазыбыз гына түгел, turmuşqa, зур turmuşqa аяк атлаганда ул безгә шушы зур turmuşның күп сыйфатларын да өйрәтте. Ул безгә үзе безнең әниләребездән аерылып киткәчтән шушы студент булып укыган вакытта әни дә була белде. Бик зур рәхмәт аңа. Һәм мин генә сөйләп утырам, дусларыма да белмәм. Бу ирек Hafizov Tataristan'ın at kazangan artisti indi sözünü tiyatrımızın şolay ok Tataristan'ın at kazangan artistkisi Zülfiye Valiyeva'ga berip iştiratımda etip gittim. Siz okuy başlaganda minde sizni 2 yıl Teslime bilen birge aktörlük stavına öğretken idim. Şuna göre min de siznin birinci ayak baskan günleringizni hatırlayayım. Mine şundan köp müğamir ötütken. Biz Züfer abi бәхетле шәкертләр булдык, бәхетле артистлар булдык. Беренче курс безне 3 шәхес укытты алганда, хәзер бит инде укыта башлагач бер педагог, 2 педагог, без 3 педагог кул астында эшләдек. Анда сез дә бар идегез, Зөфәр абый. Тәслимә апа ул безнең театрда бүтән труппадан, бүтән артистлардан аерылып тора торган аерым бер зур шәхес, хөрмәткә лаеклы ханым. Ул аерым бер планета кебек иде безнең труппада. Тәслимә апа төрле яктан үзен тотышы. Шушы профессиягә карашы. Кешеләр белән мөнәсәбәт кору. Шушы ирек әйтеп узды, менә беренче театрга килгәч, без ничә кеше хәтерләмим, без инде шул чимешләр 12 кеше идек без, име. Сәнгатькә өйрәтә башлагач, шул ук рәссам сәнгатенә, тагын ниндидер сәнгатькә өйрәткәндә,
рәссамнар да үзләренең яңа укучыларын 1 елга якын рәсем ясый торган помаларын юдырталар гына. Алар өйрәтмиләр профессиягә. Тәслимә апа төптән өйрәтә торган, нигезне сала торган артистларга менә шундый бик талантлы педагог иде Тәслимә апа. Менә шушы сәхнәне ул безне кулдан тотып, бөтен сәхнәне артыннан әйләндерде. Менә шушы сәхнә алдыннан йөрергә ярамаганны ул безнең миебезгә сеңдерде. Менә шуннан бирле, менә шушы изге урынга безнең мөнәсәбәтебез, менә шундый ничек дип әйтим, ул biz зур хөрмәт белән карыйбыз. Менә шушы урынга үзебез хезмәт итә торган урынга. Һәм бу хакта чөнки мин ничә ел сезне күзәтеп киләм һәм һәр даим белеп торам, сезнең төпле сәхнәгә карашыгыз, сәнгатькә карашыгыз, театрга карашыгыз нәкъ шулай. Һәм Зөфәр абый беләсезме, менә минем укучыларым бар. Балалар укытам минем театрга. Нәкъ Тәслимә апа кебек. Менә ул ничек башлады безне укытырга, ничек башлады ул безне өйрәтергә, мин нәкъ шулай дип әйтәм. Шул ук менә кулислар эленеп тора. Алар сиңа караганда, син әле сәхнәдә бер нәрсә булдыра алмыйсың. Ләкин менә бу кулисларга кагылырга ярамый. Алар сиңа караганда да күбрәк уйныйлар, күбрәк хезмәт итәләр. Бөтен нәрсәгә һәрбер театрның менә һәрбер күзәнәгенә шундый зур хөрмәт уятты ул безгә. Менә Тәслимә апага зур рәхмәт әйтәсем килә. Мин ышанам. Тәслимә апа ул безнең белән, ул ишетеп тора, барысын да күзәтеп тора. Бик зур рәхмәт сезгә, Тәслимә апа. Бүген сезнең туган көнегез. Сез миңа гел искә төшерә идегез. Минем әнием нәкъ 53-нче елгы һәм аның туган көне иртәгә 18 июль көнне. Сез минем белән сөйләшкәндә дә, Зөлфия, мин бит синең әниең белән бер көндә туган кебек, бер елны менә шундый яшьтә, яшьтәшләр бик яшь китеп барды Тәслимә апа. Шуңа күрә урыны җәннәт төрләрендә. Амин, амин, амин. Тагын бер кунагыбыз, шулай ук Тәслимә ханымның шәкерте, Кариф театрында бүген хезмәт итә. Татарстанның атказанган артисты Фернат Насыйбуллин. Рәхимит. Мин кайтып киләсем килә студент чорына, ул да булса 2нче курска. Чөнки мин саныйм инде актер буларак 2нче курста ачылып киттем дип әйтәсем килә. Ул да булса без ул чорда өйрәндек рус классикасы. Һәм без Максим Горкийның Тормыш төбендә дигән әсәрен сайладык. Менә минем сәхнәдәшем Гүзәл Гайнуллина белән бергә без шушы Тормыш төбендә спектакленнән, драмасыннан үзек уйнадык. Әбит Василиса һәм Василий буларак. Менә шушы чорда Тәслимә Хәләфовнаның ничек аңлатканы, ничек өйрәткәне, бигрәк тә актер буларак. Ул бит психологик драма, беләсез яхшы, шулай бит ул әсәр. Ничек күчергә, ничек әйтергә, әйтүгенә бер хәл. Әгәр дә синең ичке халәтең дөрес булса бит инде, әйтешең килеп чыга, тиеш үзеннән үзе. Менә шулай бер фикердән икенче фикергә ничек күчергә. Менә шушы ничкәтләрне аңлатканнан соң мин Тәслимә Хәләфовнда чыннан да остазлык, педагоглык сыйфатларын күрдем. Чыннан да минем аңа хөрмәтем бөтенләй икенче булды. Ул үзек безнең бик уңышлы килеп чыкты, гүзәл шулай бит. Без аны әле бүтән җирләрдә кайдыр катнашып уйнап җөрдек. Шуңа күрә менә бу әсәр өчен мин аны яратам чыннан да ул әсәрне. Ул минем күңелемдә, аның фотографиясе дә бар. Хәзерге көнгә кадәр саклана менә гүзәл икебез. Алып килмәдеңме? Менә ансына башыма җитмәгән менә Тәслимә Хәләфовнага. Ул бит газеталарда да чыкты. Бик матур килеп чыккан иде, отышлы чыккан иде. Менә Тәслимә Хәләфовнага шушы хезмәт өчен рәхмәт әйтәсе килә. Һәм инде менә әлбәттә Зөлфиянәрне әйтеп китте. Без шулай ук педагог шөгыльләнәбез. Менә эш дәврендә аның әйткәннәрен, аның киңәшләрен, тәкъдимнәрен ул үзеннән үзе менә килеп төшә күз алдына, кулакта. Шуңа күрә инде без бүтәнчә бәлки булдыра алмыйбыздыр. Тагын бер генә фикерем бар, хөрмәтле хезмәттәшләрем. Менә хәтерләсәгез, ул вакытта әле яңа татар пьесасы чыга гына башлаган чор. Ул миңа калса моннан 15 ел элек булса кирәк. Менә шул чорда Тәслимә Хәләфовнаның утка очкан күбәләктәй дигән инсценировкасы җиңеп чыкты бит татар пьесасы конкурсында, фестивалендә бит. Мин аңа шундый сөендем. Ул вакытта минем балам кичкенә иде. Булатым, истәле бүгенге көнгә кадәр ничегәндә мин аның штаннарын җулып бит инде, эй яхшы булган дип сөенә менә валлаһи общественда штан югандан истә менә. Читкә кирип биттем бугай. Әтәс кигән әберем шушы.
Бу Нәбира Пагыймәдиеваның ут күбәләге әсәре буенча эшләнгән инсценировка иде бит инде беләсез. Менә Тәслимә Хәләфовна ул әсәрнең бик тә сәхнәдә баруын теләде, ул аның куелышын теләде, шуңа күрә ул хыялланды. Минем әйтәс килгән фикерем шушы, узакка сузмыйча гына, минем театр җитәкчелегенә әйтәс килгән фикерем шушы, тәкъдимем, киңәшем, менә шушы Тәслимә Хәләфовнаның әсәре инсценировкасы бүгенге көндә сәхнәдә куелса, мин сезгә бик зур рәхмәтле булыр идем. Ул аның рухына дуа булып ирешер иде миңа калса, һәм ул аның өчен бик сөенер иде. Амин. Тәслимә Мин сезне бүлдерәм, Назым Фернандның сүзләренә өстәп шуны гына әйтәсе килә, инсценировка ясый дигәннән ул бит әле тәрҗемә дә әйтә. Тәрҗемә иткәндә шундый матур ишетмәгән, колакка ятышлы булмаган сүзләрне, җөмләләрне кайлардан гына уйлап табып бетерәдер икән. Аның һәрбер җөмләсен, һәрбер сүзләрне исен китерде, хайран калырлык. Мин әйтәм, бүтән эшендә шулай җиренә җиткереп эшләгәнгә күрә. Шундый матур сүзләрне дип шаккатадыр. Канлы туй чыккан уңышлы безнең Канлы туй дисең, Гарси, аннары инде менә Бернардо Альба ул бит аларның һәрберсен аннары шигырьләргә салып та, нәҗигетләрдә аны сөйләделәр. Шуңа күрә исен китеп хайран калырлык. Тәслимә Панов әйтмешти, һәрбер алынган эше, һәрбер эшен җиренә җиткезеп кенә түгел, артыгын да эшли иде ул. Шулай. Бик таләпчән булганга күрә, тагын балалар шунысын да әйтәсем килә. Бер кайтканда, спектакльдән соң кайтканда, бер томчы ярату спектакльдән кайтканда, монда кемгәдер кемнедер искә алу кичәсе Коръән ашу үткәрелде. Шунда Раил Коръән укыды, әйтергә кирәк, Тәслимә дә соңгы юлга ул узатты, җеназа намазын укыды. Бүген таш ашу шарасында да ул дуга укыды. Әлхәмдүлиллаһ, шөкер, Зөфәр, менә бит балаларыбыз талантлы гына түгел, иманлы да дип бик сөенде, бик куанды инде шул хәлгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде сезнең белән хушлашам. Шулай бергә озак эшләргә насыйп булсын, Ходай Тәгалә. Хөрмәтле дуслар, хәзер сезгә шул бер тамчы ярату спектакльнән музыкаль композиция тыңларга тәкъдим итәбез. Şunu da әйтәсем килә, Тәслимә ул бөтен кеше белән дә дустана булды. Ул бер кемгә дә начар сүз әйтмәде, бер кем белән дә ачуланышмады. Шуңа карамастан ул күңел түренә бик күп кешене якын китермәде. Ә менә нигәдер беренче көннән алып, мин театрга эшкә килгәннән көннән алып, ул мине якын итте, үз итте, һәм үз күңеленә кертте, һәм ахирәте итте. Дус итте. Шуңа күрә соңгы көннән хәтле без аның белән аралашып яшәдек. Мин бик рәхмәтлемен аңа, аның булуына. Ул үзе җавап тапуга алган сорауларны да белсә дә, шул сорауларга җавапны нигәдер мине күтәрәсе килеп, мине ир кеше буларак өскә куясы килеп, һәрвакыт киңәш сораган була иде. Мәрхүмәкәем, рәхмәт сиңа. Инде тагын бер кунагыбыз белән сезне таныштырасым килә. Ул булса Татарстанның атказанган артисткасы. Ул Тәслимә өчен шәкерт кенә түгел, миңа калса Гүзәл Гайнуллина, ул аның баласы, кызы шикелле күрә иде Тәслимә сине. Тәслимәгә бер интервьюда шундый сорау биргәннәр. Соңгы вакытта театрда рольләрең әзрәк булды. Бу сине сәхнәгә суытмыймы? Суынмадым. Киресенчә, еллар үткән саен актер хезмәтен ныграк яратам. Рольләр әзрәк булган саен
кадерлерәк сәхнәгә чыгасы көнне мин бер кемгә дә, бер нәрсәгә дә көчемне сарыф итмим. Үземне бары тик сәхнә бәхетен тоярга гына әзерлим. Айына 15 тапкыр бәхетле булырга димәгән. Миңа аның бер көне дә җитә. Сәхнә арткы планда кала алмый. Ул яшәү мәгънәсе, ул мөгъҗиза. Аны акыл белән аңлап булмый. Булай дип бары тик миңа калса тәслимә генә әйтә ала. Мондый сүзләрне Зөфәр абый чынында фәкать менә шушындый тәкәббер, менә шушындый зәвыклы, менә шушындый затлы, менә шушындый югары интеллектлы, горур, мәгърур ханым, хатын гына әйтә ала. Һәм мондый кеше берәү генә ул. Менә син әйттең бит. Син әйттең бит, сине якын итте дип. Мин дә ятимә кыз 16 яшымда чемодан күтәреп укырга килгәч, Тәслимә Хәләфовна ничектер мине үз кулына алды, кул астына алды. Синең бит әниең дә юк, апаң да монда түгел, кырыңда юк дип, ничектер кызы кебек күрде. Ничектер мин уңайсызлана идем. Тәслимә Хәләфовна уңайсыз бит инде. Борчылма. Башкаларның бит апасы монда, туганнары бар. Менә дигән, һәм шулай итеп ул мине үзем дә сизмәстән минем әниемә әйләнде ул. Авыр минутларда иң затлы киңәшләрен бирә торган кеше. Үз больницаларда, операциялардан соң өенә алып кайтып, тәрбияләп, жуындырып, ашатып, ишертеп, матур итеп өстәлләр корып, гүзәл алма ярата, яшел алма. Мин килүгә үзе алма ашамый иде. Ул вакытта студент, акча юк, 90-нчы еллар. Миңа дип алма алып куя иде. Менә шушындый мишкәлекләргә кадәр аның пөхтәлеге, аның затлы итеп әзерләргә өйрәтте, ашарга өйрәтте. Тәлинкәгә җәеп куя иде. Мин беренче тапкыр, менә әгәр дә берәрсе мине рәнҗетсә, театрда төрле хәлләр була бит. Карчыга кебек ишеп килеп, киләле монда. Булай гына, бер-ике генә карап куя иде. Шым булалар иде. Беребезне, бер студентын, беребезне дә рәнҗетергә, кимсетергә, авыр сүз әйтергә бер кемгә дә юл куймады. Тәслимә бер генә карый иде. Бөтенесе шым булалар иде. Андагы менә шушы ичке көч, рухи сәләт. Ай, Тәслимә Хәләфовна, шундый сагынабыз. Бүген бик шатландым, Зөфәр абый. Зиратта шундый тош ачтык. Аның студентлары бөтен республика театрларында иң әйдәп баручы артистларга әйләнгән икән. Әйе. Аларның әйткән сүзләре, минем андый сүзләрне мин шул кадәр мондый балаларны Тәслимә генә үстерә алды, тәрбияли алды. Бу Тәслимә балалары дип без бер-беребезне күреп киткәндә театр сабан туйларында да. Без бит Тәслимә балалары. Тантаналда да бит аның балалары беренче менә чыгарылыш театрда эшли башлауга тантана конкурсларында да җиңү яуладылар бит балалары. Чын мәгънәсендә шулай булды шул. Ай, менә шул вакытларда күбрәк сөйләшеп утырасы калган икән. Соңгы елларда ничектер тормыш мәшәкатьләре белән уралып китте. Ә без инде теге атказанган артистлар исеме биргәч группабызга аның шатланулары безнең өчен, үз өчен түгел. Ул шундый юмарт иде, ул шундый пөхтә иде. Аның турында беләсезме нәрсә дип? Тәслимәнең холодильникта бәрәңгесе юып, үтүкләп куелган дип көләләр инде. Шулар чистаның чисталыгы менә. Тәслимәнең бәрәңгесе юып үтүкләнгән дип, теге менә шундый. Бик акыллы иде. Аның тапмаган, ниндидер сорауга таба алмаган җавабы юк иде аның Тәслимә Хәләфовның. Ул бөтен әйберне белә иде. Кирәк вакытта укымышлык. Ничек Зөфәр абый, каян ул шулай чыккан? Ничек шулай булып чыккан ул? Авылда үскән, ниндидер бер табигать баласы. Табигать баласы. Шин Маугли, менә шул табигать белән адәм баласының укымаган китабы юк иде. Шушлай үрелеп, шушындый шәхес булып, ничек шундый була алган ул? Карагыз әле, ничек безнең укытучы булган ул язмыш.
Рәхмәт әйбит Зөфәр абый. Бик рәхмәт. әйбит. Булу аның белән булуыма, аның белән замандаш булуыма, аның белән бергә эшләвенә мин дә бик горурланам, Әйе. әлбәттә. Бергә соңга калырга ярамый. 5 минутка соңга калсаң, аудиторияга керү тыела. Ул бит безне тәрбияләп, тәртипкә өйрәтте. Кеше белән аралашырга өйрәтте. Кызып китеп җылаганда тынычландырып, туктатып, утыртып сүгә иде. Аннары баштан сыйпап. Шундый кеше иде. Ой, шундый кеше иде. Бик зур рәхмәт сиңа, гүзәл. Киләчәктә дә шулай театрда аның биргән дәресләрен, аның биргән киңәшләрен күз алдында тотып, тормышта да, сәхнәдә дә озын-озак иҗат гомере кичерергә насыйп булсын. Амин, Зөфәр абый. Бездән разый булсын. Әйе. Йөзенә кызыллык китермичә Бик эшләргә ярата иде насыйп булсын. бөтенебезне. Без дә аны бик ярата идек. Ул горурлана идек. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, Зөфәр абый. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, сөйләшә башласам, бу кыска вакытлы тапшыру гына бик аз, әлбәттә. Тәслимә турында туктаусыз сөйли алам. Ләкин менә бик дулкынланам да. Сәхнәдә янәшә басып торабыз. Ул портретта мин менә тере килеш шушында соңгы тапкыр уйналган спектакле сәхнәдә шуннан соң уйнамады инде ул. Нәбирә Гыймаддинова әсәре буенча куелган. Бер тамчы ярату спектаклендә ул Рабига, мин Габдрахим булдык. Безнең аның белән бергә куйган шулай ук Нәбирәнең бик заман içinde бик зур яңалык булган сихерче спектакльдә бар. Рәхмәт сиңа. Булуың өчен, мине дус итүең өчен, авыр туфрагың җиңел булсын. Яткан каберләреңдә, җимактагы урыннарыңны күреп ятырга насыйп булсын. Аллаһ Тәгалә белеп белми кылган гынахларыңны ярлыкасын. Һәм инде, хөрмәтле дуслар, очрашу алдыннан мин шул Тәслимә Хәләф инсценировкасы буенча куелган бер тамчы ярату спектакленнән аның ахирәте бик ярата иде, бик аралашалар иде. Бергә эшләдек аның белән дә Хәния Фәнхи башкаруында соңгы сөю җырын тыңларга тәкъдим итәм. Сау булыгыз. Тәслимә Хәләф сүзләре. John